Hürmetli Башкортстан 24 телеканалы, Каридел районының Караяр ауыл хакимияты башлыгы Рәйсә Султанова 50, күрше Абдулла ауылының клуб мөдире Миләүшә Мусина күптән түгел 55-ен билдәләне. Рәйсә Султанова Абдулла авылында туып, урындагы мәктәпте тамамлай. Артабанғы белемен Башкорт дәүләт педагогия университетында ала. Башкорт теле һәм әдәбияты бүлеген тамамлай. Туган мәктәбенә кайтып, берничә ел эшләгәч, Караяр мәктәбенә күсеп, унда директор вазифаһына тиклем күтәрелә. Рәсәй Мәгариф министрлыгының почет грамотаһына лайык була. Уңган, акыллы, тәвәккәл, белгесте етәкче буларак тырышлыгы уны район советы депутаты итеп, артабан Караяр авыл хакимияте башлыгы вазифаһына күтәрә. Хәзер уның бар максаты кешеләрнең тормышын мөмкин тиклем яхшыртуга өлгәшү. Рәйсә Тимергали кызы хәстәрлекле хужабикә яраткан әсәйдә була белә. Ире Рәүф Габделкауи улы менән сирек буаттан ашу бергә яшәү дәверендә 3 балага ата-әсәй булдылар. Кызлары Алһыу гаиләле булып, уларды Кәрим исемле yeğeni менән һөендерде. Икенче кызлары Ләйсән Башкорт дәүләт университеты студенты. Рөстәм улдары әлегә мәктәп яшендә генә. Рәйсә Тимергали кызы менән Рәүф Габделкауи улы матур итеп дөнья көтәләр. Хужалыктары ныклы. Икенче юбиляр Миләүшә Мусинага килгәндә, ул да Рәйсә Тимергали кызы менән бердәм булып, авыл тормышын ямьләп яшәү менән мәшгуль. Башкорт дәүләт педагогия университетының филология факультетын тамамлап, туган мәктәбендә башкорт теле укытучысы һәм директорның тәрбия эшләре буенча урынбасары булып 22 ел эшләй. Миләүшә Нурлыгаян кызы Абдулла авылы клубының мөдире. Газ дигән цивилизацияны әле һаман күрмәгән мәдәният учреждениеһын кышкы халкындарда утын яктырып йылыта. Төрле сараларга халык теләп йөрөй, үдешбәкәр сәнгать түңәрәгеле авылдаштарын әлнән-әле куандырып тора. Миләүшә Нурлыгаян кызы җәмәгать эшләрендә лә йөзеп эшләй. Хайлау комиссиясе рәисе булып утып, хатын-кызлар советы рәисе булып 10 ел эшләү уның иңенә төште. 100 меңлек грант отып, балаларның уен майдансыгын эшләтү дә уның тырышлыгы. Былтыр үткән иң яхшы авыл клубы конкурсында ла еңүче булды ул. Тормыш иптәше Рәмил Әфкәл улы менән 2 улы Редик менән Ринатты тәрбияләп үстерделәр. Хәзер улар үҙаллы тормышлы матур гаиләле. Миләүшә менән Рәмил Мусиндарда балаларының балаларын карашып бәхетле гомер кисерә. Хөрмәтле юбилярдар Рәйсә Тимергали кызы Султанова, Миләүшә Нурлыгаян кызы Мусина. Ошондай матур гомер байрамыгыз менән гаиләләрегез, якындарыгыз, барлык тугандарыгыз һәм авылдашларыгыз ихлас котлай. Бәхетегездән бәхетле булып, озайлы һәм имен гомер итегез. Музыкаль бүләк һеҙгә. Каридел буенда калам, Каридел буйдары киң. Күктәренең зәңгәрлеге, сабый сафлыгына тиң. Каридел буенда калам, Yerikkan yerim oşa, Bürkütler rüya taşlamay, Emin kayanın koşa. Bürkütler rüya taşlamay, Emin kayanın koşa. Karidel boyunda kalan, ses geley güzelim. Bahal batırdı üstürgen, hay bereketli yerim.
de kalan yerikken yerim hoşa Bürkütleri yat taşlamay Bürkütleri yat taşlamay Emin kayanın koşu Bürkütleri yat taşlamay Bürkütleri yat taşlamay Emin kayanın koşu Karidil boyunda kalan Matullar sağında Kungil derdi esir iken Kungil derdi esir iken Tuğan yoktu sağında Karidil mihinde kalan Yerikken yerim hoşa Bürkütleri yat taşlamay Bürkütleri yat taşlamay Emin kayanın koşu Bürkütleri yat taşlamay Bürkütleri yat taşlamay Emin kayanın koşu Parizil boyunda kalan